Әлі бір атналық күні бүтін Қозан Булат Хасановны izlәгән иде. Малай мәктәптән чыга, өйенә кайтмый. 10 январда Яршаллыда да бер бала югалган була. 16-сында Буада, 19-ы Автокалада кабат шундый хәл кабатлана. Бәхеткә барысы да табылды. Кому-то скучно дома. Кемгәдер өйдә күңелсез нәрсәдер ошамый, я әти-әнисе белән сүзгә килә, яки үзенең нинди зур булуын исбатларга тырыша. Әле өйдән чыгып китеп урамда йөрергә яраткан балалар барлыгын да онытмаска кирәк. Когда родителям стоит бить тревогу, если ребенок не вернулся из школы, с улицы, из магазина? Действовать нужно сразу, медлить нельзя ни в коем случае. Лиза Алертта 112 номерына шалтыратырга киңәш итәләр. Шулай ук экрандагы номер буенча бу эзләү отрядының кайнар линиясе. Югалучыны кичекмәстән эзләргә керешергә кирәк. Еш кына балалар таныш булмаган кешеләргә иярә. Алар сабыйларны гаджетлар я йорт хайваннары белән җәлеп итә. Мондый хәлләргә балаларны алдан ук әзерләргә киңәш итәләр. Дети очень доверчивые. Балалар бик ышанучан, алар белән бу хакта һәр вакыт сөйләшергә кирәк. Мәктәпкә илткәндә дә исләренә төшерегез. Алар тиз оныта. Таныш булмаган кешеләр белән бер кая да бармаска, аралашмаска кирәген даими әйтегез. Мобиль күзәтү алымында кулланырга була, аның ярдәмендә баланың кайда булуы күренә. Вы должны знать и понимать четко о том, что Балалар сезнең телефон номерларын яттан белергә тиеш. Бергә ятлагыз. Кесәләренә кәгазьгә язып та тыгыгыз. Телефон булмаса, GPS сәгатьләр булыша. Бәләгә тарса яисә адашып калса, бала полициягә мөрәҗәгать итәргә кирәклеген белеп торырга тиеш. не научите ребенка громко кричать. Баланы каты итеп кычкырырга өйрәтегез. Әгәр аның кулыннан тотып, көч кулланып алып китәләр икән, кешеләрнең игътибарын җәлеп итә алсын. Тимәгез миңа, мин сезне белмим дип кычкырсын. Янәшәдәге кибет сәүдә үзәкләренә кереп, андагы хезмәткәрләргә дә мөрәҗәгать итәргә була. Узган ел Татарстанда 167 бала югалган, 4сенең үле икәнлеге ачыклана. Бер кыз бүгенгә кадәр табылмаган. Гөлназ Сайфетдинова, Рамил Шәйдуллин, Яңа Гасыр каналы.